Авыл тарихы кешеләр язмышы, кешеләр язмышы ил тарихы белән тыгыз бәйләнгән. Димәк, ил төбәк тарихын аңлыйм, белим дисәң, үз нәсел җепләреңне барларга кирәк. Районыбызның бик күп авылларында үткәннәрне барлау эше башкарыла. Китапны чыгаруда әлбәттә Әлфинур Нугманованың әйтеп бәяләп бетермәслек хезмәте, ләкин бу китапны чыгарга ярдәм иткән кешеләрнең дә матур хезмәте. Менә шуңа күрә дә мондый недән безнең һәр авылның бу тарихы булырга тиеш. Чөнки еллар үткән саен балаларыбыз, оныкларыбыздан килә торган буыннар безне белсен өчен, biz ничек яшәгән, нинди гореф-гадәтләребез булган, нинди без чорлар кичергәнбез, моны безнең буыннан соң килүчеләр һичшиксез белергә тиеш. Шактый еллар Үрәзмәт авылы тарихының башлангычы 1735 ел белән бәйләп аңлатылган. Тарих фәннәре кандидаты Таһир Кәримов исә күптән түгел генә Бүләр волости исеменнән ясак түләүчеләр китабында 1639 елда ук Үрәзмәт Ямашев дигән кешенең булуын ачыклый. Үрәзмәт Батраков исемле икенче кеше 1687 елгы документта телгә алына. Минем инде барлык авылдашларга рәхмәт әйтергә килә. Алар нинди сорау белән мөрәҗәгать итсәң дә һәрвакыт җавап бирделәр. Материаллар туплауда да, фотолар туплауда да. Менә без Үрәзмәтнең группасы төзеп WhatsApp'та. Шундый актив эшләдек кышкырчыклау кирәкте. Һәм бөтен авылның тарихын барладык, кешеләрен барладык, хатирәләрне барладык. Шундый рәхәт булды. 4 гасырлык тарихы булган Үрәзмәт авылында ничә кеше нигез корган, гомер сөргән. Һәрберсенең үз тарихы. Китапта һәр нигезнең тарихын торгызырга тырышкан үрәзмәтлеләр. Изге эштә башлап йөрүче, тарихны теркәп калдыручы автор шушы авыл кызы Әлфинур Фуат кызы Нугманова. Бик саллы, бик күләмле китап чыккан Әлҗараба, шуннан да бик күп мәгълүмат. Монда инде архивтан да соннар бар. Беренче ревизиядан инде бөтен соннары кергән. Шунда инде теләгән кешегә үзенең туган тумачасын барларга да мөмкинлек бар. Һәм инде үзенең авылдашларының кайсы урамда кем яшәгәнен, әби бабалары, һәм инде Бөек Ватан сугышында киткән, һәм инде әйләнеп кайтканнарын да исемлеге кергән. Бөтенесен дә күрсәткәнсез. Район башлыгы орынбасары Азат Әхмәтҗанов Әлфинур Нугмановага һәм авыл халкына район башлыгының рәхмәт хатларын, истәлек бүләкләрен тапшырды. Авылдашлары Әлфинур ханымны басып алкышлады. Чарага килгән һәркемнең күңеле алгысыган иде. Хатирәләргә бай, җирсегән йөрәкләргә дәва булды бу кичә. Үзешчәннәрнең ихлас, авыл шагыйде чын күңелдән башкарган чыгышлары истәлекләр белән үрелеп барды ул. Бәйрәм мул табын артында дәвам итте. Бу китапның безнең өчен бик тә әһәмиятле. Бу безнең тарихыбыз. Бу балаларыбызга, оныкларыбызга барып җитәргә тиешле тарихи хатирәләр. Монда әйтеп бетергесез, укып та бетерә торган түгел, күреп сокланып та бетерә торган түгел. Хәтта менә күңел дулкынлана, әйтергә сүз дә табып булмый. Бүгенге көндә Үрәзмәт авыл җирлеге үзенә 4 авылны берләштерә. Җирлектә барлыгы 318 кеше теркәлгән. Киләчәккә өмет белән карап, авылның тарихын, үткәнен барлап яши үрәзмәтлеләр. Туган җирләрен матур эшләр белән бизәп, яңа үрләр яулап яшәр әле Үрәзмәт.